Бу кеше татар кешесе түгел иде. Ул Орта Азия кешесе иде. Ну, менә шулай инде, йөрәккә бит инде кушып булмый, кушып булдым. Никах укыттык та, яши башладык Казанда. Һәм инде менә яши башлагач ук никахтан соң ук кеше үз йөзен ачты. Башка кеше булып чыкты. Мин ул вакытта шок халәтендә калдым, әйтәм, ничек мин әти кызы шушындый кешегә килеп эләктем. Нәрсә булды? Беләсезме, кул күтәрүдә булды. Гомумән мине ихтирам итмәү, менә шундый әйбер белән теге очрашырга туры килде. Инде балага уздым бит. Юк инде бернинди поддержка, бернинди теге аңлау, ярату хисе юк иде инде, сизмәдем. Бер үзем идем. Ничектер менә шулай теге Мәрьямне көткән вакытларда гел ялгызым идем. Мин бит инде аны үземчә идеаллаштырдым. Ул минем өчен идеаль кеше иде. Нәрсә аның анда артында алдыйм, ул мине алдамыймы, минем өчен менә аның әйткәне шул гына дөрес иде. Баксаң, аның вообще артында нәрсә генә булмаган. Инде аны еллар узгач кына уздым. Гаиләсе булган булып чыкты. Балалары бар булган булып чыкты. Гаиләсеннән каламында Казанда әллә ничәшәр гаилә дип әйтмим инде мин аны. Очрашып йөргән, ну, бик любвеобильный кеше булып чыкты инде бу. Бер квартираны алыштырдык, икенче квартираны алыштырдык. Бер квартирдан бер квартирага йөрдек. Акчасы юк иде инде түләргә, түләми иде, чыгаралар иде куып. Шуннан подругаларым яши иде, тегендә йоклап калдым. Чигән кебек йөрдем инде. Корсаклы бит. Әтиәнең белә инде бу хәлне. Әтиәнең белә инде, ну нишлим, укыйм бит инде, укып та бетергә кирәк. Шуннан ул декабрь ахырында китеп барды туган ягына, Таджикистаннан иде. Нәрсәгә кайтып киткәндер ул, мин аны белмим дә, миңа гаиләсе булгач кайтып киткәндер инде. Мин әле вакытта белмәдем дә. Миңа бер айдан бәбәйләргә январьда мин экзаменнар биреп кайттым да университетта инде, һәм яңа ел каникуллары. Шулай 31 январь көнне инде бәбәйләгән көнем, Балтачта мин, буранлы көн, әни белән чыгып киттек роддомга. Менә шушы көнне мин бәбәйләдем. Балтач роддомы иде бу, бик авыр үтте минем менә шушы бала табуым. Нәрсә белән? Беләсезме, менә беременность вакыты бик яхшы узды минем. Анализларым бик яхшы иде. Әле менә бәбәйләр алдыннан да бер атна алдан бардым УЗИга. Мәрьям бик актив. Әле врач әйтә, синең балаң да бик актив булачак диде ул миңа. Менә хәтердә әле дә шул сүз. Һәм менә шушы нәкъ бәбәйләгән вакытта Мәрьям бик каты итеп теге һавасыз калып, гипоксия белән инде үлем хәлендә туды. Үлгән иде инде. Кычкырмады да ул, мин вообще үзем шундый бер аңламыйм. Һәм шуннан миңа әзрәктән педиатр кирәк әйтте. Миләүшә, Мәрьям, ну балаң бик авыр хәлдә диде. Әлегә без аны сиңа бирмибез диде. Ну мин үлим, ярар, шулай тиештер дип үлим инде мин. Шулай тиештер дип үлим. Мәрьямне китермәделәр. Беренче көндә китермәделәр, икенче көндә китермәделәр. Кирип кенә яңа кирип чыгам. Мондый весь теге шешенгән инде мискинкәем. Ята. 3 көн ятканнан соң Миләүшә, без моны беренче талыйбыз диделәр дә Казанга җибәрделәр. Нишләп беренче көнне җибәрмәгәннәр? Мин тоже шок каттым. Мәрьямне алып киттеләр Казанга, мин калдым роддомда. Бүтән кызларга бәбәйләрен алып киләләр, ашаталар. Минем бәбәем дә юк, ирем дә юк дигәндә инде бер үзем ятам инде. Мен ел исә килә инде. Шундый яшь чаклар инде, бу авыр чаклар. Әтиәнем килә тәрәзәдән генә сөйләшәбез инде. Әле ярый әтиәнем бар янымда. Алар булмаса белмим. Әтиәнем үз машиналарына утырып Мәрьямне алып киттеләр Казанга. Үзләре. Әйе, скорый машинасы юк, бирмәделәр. Бер медсестраны утырттылар да, әтиәм алып китте Казанга Мәрьямне. Мин калдым Балтачта. Ярый 10 көн ятып чыктым да, өйгә кайттым. Өйдә кроватьлар инде Мәрьямнең, Мәрьям юк. Шуннан киттем Казанга. Мәрьям янына кирип яттым, ОПНга инде. Мәрьям авыр хәлдә. Ну әйтәләр инде, тегеләй, булай, мин берәйберне аңламыйм, диагнозлар әйтәр, берәйбер аңламыйм. Төнлә торып барып ашатам, 3 сәгать саен барып бутылкадан ашатам, ими бирмиләр. Сөтем дә шулай бетте минем. Шулай дип 20 көннән артык ятып, февраль аенда кайттык өйгә. Ирем юк. Ул бала туганын беләмсең? Белә. Ну юк. Кайтмый да. Инде роддомнан каршы алсыннар дип тә хыялланам бит инде, хатын кыз бит инде, әни кеше. Бергә каршылап, бергә кайтсак дип тә хыялланып ятам инде мин. Елап ятам инде. Тагын әтиәнем килеп алды Казанга, бергә кайтып киттек Балтачка, Мәрьям безне алып кайттык. Барсы да яхшы кебек.
Март айында ирем кайтып төште. Бик күп матур сүзләр әйтте. Ну мен бит сине генә яратам дигәндә инде. Ну ышандым инде. Бәбәй, ул кызыбыз бар хәзер. Шулай инде. Мин сезнең белән дип шулай итеп тагын яши башладык инде бергә. Шул вакытта ук араны үзмәдем. 4 ай дигәндә Мәрьямнең бик көчле эпилепсиясы башланды. Бик көчле. Без аны аңламадык та нәрсә икәнен, бик курыктык, бик куркыныч иде. Көнгә 100ләп, 200ләп приступ була иде Мәрьямнең, 4 айлык балакай мескен. Врачларга йөри башладык, сезнең эпилепсия диделәр. Мин эпилепсияның да нәрсә икәнен белмим. Интернеттан ачып укыган булдым инде үземчә. Менә шу эпилепсия башлангач, Мәрьямнең алга китеше туктады. Хәтта әле начарайып та китте. Менә бала овыш дип әйтәләр бит, тик ята иде, сиркенмичә, хәрәкәтләнмичә, күзләрен дә селкетә алмыйча, менә шундый хәлдә ята иде Мәрьям. Үзе матур бит шундый, үзе елмая ул. Ну, хәрәкәтләнмәйде инде, хәлсез иде. Ну, шункар эпилеп, ул судорги, бүтән тән судорги белән менә көнгә 200 тапкыр менә шайтып ятсын әле бала. Тышкыш. Инде менә шулай узып китте минем бу еллар. Казанга килдегез иде сез. Без Казанга да килдек. Казаннан тагын бер скандалга кадәр Балтышка кайтып китәем анасы. Менә шайтып йөрдем инде. 5нче курсны шулай укып бетереп чыктым мин. Укыйм да бит әле мин. Китмәдем. Ну, әтиәнием булышты инде Мәрьям белән вакытта. Кызым укып бетер дип укырга йөридем. Укып бетергәннән соң тагын Казанга килдек инде Мәрьямне алып. Шулай ук бер квартирадан бер квартирага чыганнар кебек менә шулай күченеп йөридек. Әле бер квартирага күчәбез. Үземчә теге уют ясыйм инде. Нәрсәдер алам, картиналар алып куям бит инде, хатын кыз хисле бит инде. Бер ай яшибез дә все чыгаралар безне. Һәм шулай соңгы квартирада торганда, менә соңгы тамчы булгандыр инде, менә шулай җыелып барды. Әйберләремне җыйдым да кайтып киттем. Бүтән икенче тапкыр мәйтәм Казанга яшәргә килсәм, үз фатирыма гына киләм дип киттем Казаннан. Мәрьямгә 3 яшь. Мәрьямгә мөнәсәбәте нинди иде? Ул аны ярата иде. Ул мине дә яраткандыр инде. Менә шундый үзенчәлекле мәхәббәт белән. Минем аны аклыйсым да килми. Ләкин шул вакытта мин теге начар итеп тә әйтәсем килми аның турында. Ул үзенчә безне яратты. Ул үзенчә бәлки тырышкандыр да безнең өчен. Менә нәрсә сәбәп булды сиңа кайтып китәргә? Беләсезме, соңгы нокта булгандыр инде. Менә минем туган көне иде бу, 5 март. Һәм ул миңа шул көнне кайтып бик зур итеп скандал ясады. Көнләшәйде, бик көнчәйде. Менә шу көнләшү аркасында гел тавыш чыгып торды инде безнең. Һәм менә шу минем туган көнне дә ул бик каты тавыш чыгарды. Кул күтәрә иде инде, дөресен әйтәм, кул күтәрә иде. Мин укырга да йөридем каякта синяклар белән. Катышкыш. Әйе, мин алды идем дус кызларымны, егылдым, бәрелдем дип инде. Бер-ике генә дус кызым белә иде минем ситуациямны. Менә шундый вакытлар булды инде. Минем ул вакыттагы ялгышым булды. Иң башында ук араны үзмәдем мин. Түздем, озак түздем, күземне йомып тордым, үземне бетердем, әтиәниемне бетердем. Мәрьямгә дә ул вакытта теге тиешенчә энергиямне бирә алмадым. Менә шул минем ялгышым иде. Но мин аның өчен үземне шулай ук гаепләмим. Тәҗрибә иде бу минем өчен. Һәм ул кешегә дә мин рәхмәтле бүгенге көндә, ул мине бик күп әйбергә өйрәтте. Күзләремне ачты бик күп әйбергә. Һәм Мәрьям өчен дә мин аңа рәхмәтле. Шуның белән беринди ачу хисем дә юк, беринди теге нәфрәтем дә юк аңа. Бәхетле булсын минем үз тормышым.